Халык средстволарны су, юл зиратларын тәртипкә китерү, авыл җирлеген чиста вакытта тоту өчен юнәлтергә дигән тәкъдим белән чыккан. Югары Табын авылына су линиясе үткәрү өчен шактый эшләр эшләнгән. Түбән Табын авылының мәктәп урамына янгын гидранты куелган. Безнең Югары Табын авылында инде үзара салым акчасы куелган максатларга ирешү өчен тотыла. Менә быел авылыбызга су программасы буенча мәктәпкә хәтле су үткәрелде. Бу чарага безнең дә мәхәллә кушылып су үткәрдек. Ике колодец куйдырдык урамга һәм мәчетнең ихатасына. Киләчәктә инде мәчет эченә дә кертергә исәбез бар. Авыл җирендә яшәү өчен хәзер бөтен мөмкинлекләр дә бар. Мәчете, кибете, мәктәбе, балалар бакчасы, мәдәният йорты эшләп тора. Үзара салым акчалары хисабына Түбән Табын 9 еллык мәктәбенә 90 метр арага койма тоту өчен материал алынган. Профнастил койманы мәктәп коллективы үз көче белән тоткан. Быел үзара салым хисабына безнең инде мәктәпкә 90 метр койма куярга материал бирелде ул сайтыннан. Һәм инде бу материал белән без 90 метр койманы куеп куйдык. Һәм инде шулай ук мәктәп территориясенә безнең 100 метр чамасы су трассасы кертелде. Һәм инде су хәзерге вакытта җибәрелгән. Һәм инде алдагы сында инде без бу суны үзебезнең мәктәпкә ялгап куячакбыз. Үзара салым акчалары авылларның йөзе матурлауда төп роль уйный. Югары Табын авылы чиста су программасына да кергән. Программа негезендә алдагы елларда авылны тулысынча чиста су белән тәэмин итү күздә тотыла. Авыл җирлеге башлыгы Сабантуй мәйданын өр-яңадан ясау уе барлыгын да әйтте. Киләчәктә бу урын халыкка юл паркы формасында хезмәт итәр дигән ният бар. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.